Татар хатын-кызлары белергә тиеш төп вазифаларның берсе ул ашарга пешерү осталыгы. Шул уңайдан без кызларыбызны Дворянское гнездо ресторанына чакырып сынарга булды. Эшне май канаты ясаудан башладык. Хәзер без сезнең белән шушы канатлардан май канаты ясыйбыз. Ул май канаты безгә менә пәрәмәчләр ясагач, шәңгәләр ясагач, шуны йомырка шуңа сөртер өчен һәм инде шул вакытта майлар өчен кирәк булачак. Канатны ничек җыю гына түгел, аның казның кайсы каурыйларыннан эшләнүе һәм башка нечкәлекләре турында янәдән искә төшереп, сөйләшеп утыру безнең булачак хуҗабикәләребезгә дә кызыклы булгандыр. Әлбәттә инде мондый утырулар җыр-моңсыз гына була алмый. Үткән елларда без татар халкының киң кулланышта булган ризыклары кыстыбый, пилмән, тәкәне әзерләсәк, бу бәйгедә шәңгәгә өстенлек бирдек. Шәңгә атамасына килгәндә, әлеге ризыкны кызларыбыз 3 исем белән атадылар: Душмак, бәрәңге пәрәмәче һәм шәңгә. Әзерләү ысулында да үзенчәлекләр бар булып чыкты. Кемдер уклауга тотынса, кемдер кул белән генә камырны җәйде. Шәңгәне әзерләүнең соңгы өлешендә дә аермалыклар күзгә ташланды. Кемдер камырны читтән биреп күтәрсә, башкалар бәрәңгене камыр эченә яшерүне кулай күрде. Шулай ук эксклюзив кояш рәвешендәге шәңгә ясаучы да булды. Һәрбер оста хуҗабикә дә килешер. Үзең ясаган каз канаты белән эшләүгә, безнең очракта шәңгәне майлап, йомыркага сылауга ни җитә? Гомумән, аш-су әзерләү буенча кызларыбызның фикерләре җитди. Аш салам да куям, үзе пешә диючеләр рәтендә түгел алар. Киресенчә, үз-үзләренә бик тә таләпчән булган яшь хуҗабикәләребез чисталыкка да игътибарлы булып чыктылар. Шәңгәләрен мишкә тыгу белән эш өстәлләрен хатын-кызга гына хас бөртекчеллек белән бик пөхтәләп җыештырдылар. Эш беткәч уйнарга ярый дип язып калдырган бөек әдибебез Габдулла Тукай. Бушап торган арада без дә кызларыбыз белән бергә халкыбызның элек-электән яратып уйналган без идек, буяу сатышлы, катып кал уеннарын рәхәт итеп яратып уйнап алдык. Көтеп алган мизгелләр дә килеп җитте. Алсуланып пешкән ризыкларыбыз өстәл түренә куелды. Авыздан сулар китереп тәмле иис таралды. Әлбәттә, өстәл артына иң беренче булып өлкәннәр утырырга тиеш. Кызларыбыз халкыбызның борынгыдан килгән әлеге күркәм гадәтен истә тотып, иң башта сыйлы өстәлгә әти-әниләрен чакырдылар.